Яңа Тиншәленең кыр һәм көрәш батырларын ошакланнан соң буада район күләм сабан туе бәйрәме башланды. Балалар хезмәт туена нинди уңышлар белән килгәнен, гомумән бәйрәм кәефен хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов күреп кайтты. Татарларның иң изге бәйрәме сабан туй. Кызык көннәрдә дә, салкын көннәрдә дә, әлбәттә инде яңгыр астында да үткәрелә. Татарстанда шикәр чигендере белән дан тоткан төбәктә сабан туе ел сайын зурдан кубып үткәрелә. Hürmetli yaktашлар, әлеге бәйрәм тынычлык, дуслык, яхшылык, халыклар бердәмлеге символы, онытылмаслык матур хатирә булып калсын һәм барыбызны да яңа игелекле эшләргә рухландырсын. Бәйрәмнең батырлары билгеле. Ул бу аланна җыелган әлеге төбәкнең эшчән халкы. Алар кыр батырлары, хезмәт алдынгылары. Аралашабыз, уйныйбыз, шаярабыз, бәйрәм итәбез. Һәм мин телим барыгызга да саулык, сәламәтлек. Бәйрәмгә килгән халык күп милләтле Буа төбәгенең традицион уен йолалары белән беррәттән заманча күңел ачу чараларында да катнашты. Сабан туй менә башланып китте, бик матур, атларча куш карыйбыз. Шулай кызыксынучылар атта йөрде. Хәтта дөягә атланып үзен чын шул хуҗасы итеп тоя алды. Угощайтесь, угощайтесь. Ой, только спекли, вкусный, жирный. Әйе, сабан туй бер үк вакытта борынгы да, шул ук вакытта мәңге яшь бәйрәм. Халык аны елда көтеп ала. Vallahi şükür kulum bana biriyim, şartlardan çünkü kichkina balalar ko'p, yaşüstürler ko'p. Bu milletning kelajagi bor degan dalil bit. Миңа сабан туй бик ошый. Монда бик күп уеннар, атлар. Иң күбесе миңа атлар ошый. Елда сабан туйда катнашабыз, Аллага шөкер. Бу безнең халкыбызның яраткан бәйрәме. Ул инде элеккегедән әз генә аерылып килә, үзгәрә бара үзенә күрә. Әмма ләкин шу бәйрәм төсмәрен юл югалтмый. Аның формалары әзрәк үзгәрде инде, теге күбрәк концерт өлеше, күбрәк шундый кызыклы мавыктыргыч уеннары. Бик әйбәт, настроение без әйбәт. Сабан туй бүген, Аллага шөкер, көнебез матур, настроение без матур. Бик шат. Шушындый әзерлек белән бу районны әзерләнгән сабан туй без бик матур бара. Бик матур да. Мәйданнар яңарган, кешеләр, халык күп, погода әйбәт. Барсы да шуй. Сабан туй кысаларында иң кызыклы чараларның берсе милли көрәш. Буа районы сабан туе батыры булып, Россиянең спорт мастеры Иске Тиншәле авылыннан Марат Миначев калды. Искәндәр Гыймалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан ялыклары.